Игълан итәбез инде достар, Тәү хәбәрдең бүгенге сыгарылышында тәүге язмага күз һалабыз. Робот төзүчесе Йомро баштар менән танышайык. Достар, һез роботтарның көрәшкәнен, лабиринт буйлап йөргәнен һәм төрле әйберләр ташыганын күргәнегез бармы? Республика Башкорт лицей-интернатында бындай роботтарды күреп кенә түгел, уларды йыяла беләләр. Әле был лицеистлар кунак көтә. Тиздән уларда робототехника буенча бөтә республика бәйгеһе үтәсәк. Майдан хуҗалары форсат менән файдаланып, ярыш буласак урынга бер gün алдан килеп, күнекмәләр эшләйләр. Мен кайына шу программа төзергә һәм роботтардан үзеннән уйлап чыгарга инде. Бер нисә көн ултыраңда уйлайың нинди робот булырга тиеш һәм төзә башлайың. Ул төзүгә бер 3-4-5 көн китә һәм программаны уже төзеп роботты тестировать итә башлайың инде. Бәләкәй сактан бит леголарда төзә торган һәм шунда моны мышлениелар развивать итеп, хәзер бит ошны мышлениемен робототехникалы ошо роботтарды төзә үдебез бер кайда карамай. Был бәйгелә катнашыр өчен тәүдә роботты йыйырга кирәк. Азак был роботка компьютер ярдәмендә программа төзергә кирәк. Яшь техниктар әйтүенчә, программа төзү иң авыр эш. Мәсәлән, Газин йөк ташый торган роботы менән телефон ярдәмендә идара итә. Без лицей егетләре менән аралашкан арала Ишембай калаһыннан йыелма команда килеп тә иткән. Улар да роботтарын йыеп, ярыш алдыннан күнекмәләр эшләй. Мин был кружокка 2нче ел йөрим. Ул кружок менә бик тә охшай. Шунда кыен эшләү программаны, роботты үзен еңелрәк эшләү. Был робот сумайыс, ул полила 2нче кешене этеп, 2нче роботты этеп сыгарга тиеш. Мин был робот менән беренче урын алып, Ишембайда кулландырам дип уйлыйм. Бәйгеселәр яшь буенча 2 төркемгә бүленәсәк. Һәр катнашучы күңеленә хуш килгән һынауда катнаша ала. Әле көсөргәнешле ярышка әзерләнеп кенә йөргән Йомро баштарга уңышлар теләйбез. Марсель Мөхәммәтьянов, Исмәгыйль Кодакаев, Тау-Тау хәбәр өчен.